балалар яратып уйный торган 12 таяклы уенын Уен Фест өчен тәкъдим итәбез. Иң элек, әлеге уен өчен безгә кирәк утын пүләне, менә ул безнең җирдә ята, әзерләнгән. Кирәк такта кисәге, куйган тактаны. Әйе, һәм 12 таяк, балалар санап куябыз әйдә. Беренче таяк кемдә? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 һәм 12 таяк. Менә таяклар тактаның бер башына тезелде. Хәзер без уенчылар арасыннан сайлыйбыз гөрләүчене. Әкә-бөкә, кәләмәй, төкә, сары, сәмбәр, биби, гамбәр, тата, туна, күлмәк, кесә, рәкәй, чыкта, кит. Зилия безнең гөрләүче була. Зилия уртага чыга хәзер. Зилия уртага чыга. Гөрләүче. Хәзер гөрләүче тактаның икенче башына басып, таякларны төрле якка чәчә. Һәм шушы таякларны җыйган арада калган уенчылар безнең качып өлгерергә тиешләр. Гөрләүче таякларны тизеп бетергәннән соң качучы уенчыларны эзли һәм кемне күрә, килеп тактага кулын куеп, шул уенчының исемен әйтә. Тапкан уенчының исемен әйтә. Әгәр дә Зилия уенчыларны эзләп йөргән арада, кайсыда булса бер уенчы качкан җиреннән чыгып, ул тезгән такталарны яңадан чәчеп өлгерә икән, ул вакытта уен яңадан башлана, Зилия һаман да гөрләүче булып кала. Менә 12 таяк әзер. Уенчылар, сез әзерме? Әйе!